Хәерле кич 1 октябрь, ягъни кичә өлкәннәр көне иде. 60 яшьтән узган кешеләр бу категориягә керә. Гәрчә һәрберебезнең күңеле яшькә карамый, һәр вакыт 18-дә. Олыгайган көнеңдә сау сәламәт булып, балалар, оныклар арасында кадер-хөрмәттә яшәү үзе бер зур бәхет. Әмма ярдәмгә мохтаҗ, түбәсез, авыр шартларда яшәүче өлкәннәр дә юк түгел. Аларга ничек ярдәм итеп була? Бүген шул турыда сөйләшербез. Кадерле кунакларыбыз белән. Кадерле кунаклар, исәнмесез? Бар сезнең каршыларыгызда, игътибар итсәгез, төймәләр, кызыл төймә, ул яңгыраган фикергә каршы чыгасыгыз килсә, басылырга тиеш. Зәңгәр төймә, әгәр дә кушып әйтергә сүзегез булса, басылырга тиеш. Беренче сорау, Юсуф хәзрәт, мөмкин булса сездән ишетегез җавапны. Бүгенге көндә чыннан да мохтаҗлар бар. Сездә бармы берникадәр статистика һәм алар арасында күпме саның өлкәннәр? Хәерле кичләр барыгызга да. Әлбәттә, мин инде гомум статистика өчен җавап бирмим. Без үзебезнең проект кысаларында һәм инде имам буларак без өлкәннәр белән эшлибез. Һәм менә моннан ничә еллар элек, әле үзебезнең приютта кешеләр ашата башлагач, без уйладык инде безгә сукбайлар, бомж дип әйтәбез инде, айны бетмәгән сәрхүшләр, шулар килер дип уйладык, шулай көттек тә, әзерләндек тә, ләкин без гаҗәпләндек, шуңа 70-80% безгә килүчеләр, алар 60-тан узган безнең әби бабайларыбыз булып чыкты. Алар чиста киенгән, алар пөхтә киенгән, кайберләре шундый матур шляпалар белән киләләр. Без алар белән таныша башладык, без алар белән сөйләшә башладык. Алар кемдер гомер буе укытучы булып эшләгән, ләкин инде менә яки балалар белән бераз гына низакка кирип, чөнки алы кеше бит инде ул әйтәләр бит, колагы каты булса да күп ишетә диләр, күзе бозылса да күп күрә диләр. Күрәсең инде бераз гына үзләрендә дә гаип бардыр. Әйтеп булмый, ләкин менә шулай балалар белән килеш алмау сәбәпле күбесенең хәтта без аңладык ит алырга, рәхәтләнеп кайнар шулпа пешерергә мөмкинлекләре юк. Димәк, күпчелегенең сәбәбе ул да булса балалары белән элемтә өзелү, балалар карамаганда булмау. Мин уйлыйм шулай дип, чөнки монда дәүләттән генә көтеп булмый. Ул әлбәттә дәүләтнең күпмедер пенсиясе бар, ул күп булмаса да, ләкин ул бит булган заманалар пенсия булмаган. Андый дәүләтләр бүген дә бар, кайбер гарәп илләрендә дәүләт пенсия бирә алмый. Сугышлар төрле сәбәп, ләкин бер атада, бер анада ачка үлми. Ни өчен? Чөнки балалары чиратлашып карыйлар һәм менә үз баласын ашатуга карый. Бүген күп кенә мөселман илләрендә без күрәбез, әти-әнине ашату, аларны шушы мохтаҗлыктан имин кылу, аларның зур бурычы булып тора. Димәк, ялгыз картлар түгел, нәкъ менә балалы өлкәннәр дә килә. Кызганыч, аның сорасаң кайберсе балалар кредитта диләр, әҗәттә диләр, алар әле сүздә әйттермиләр. Бурычысы килми инде балаларны. Безнең әтиләр шундый бит. Юсуф хәзрәткә каршы килепмесең инде или кызыл төскә бастың? Кызылга бастым да, мин көтеп торам, әйме. Төрле ситуациялар бар. Әйтмәс идем, һәрберсенең балалары бар дип. Әйме. Мәсәлән, мин менә шул без инде һәрбер пәнҗешәмбе көнне эшлибез, эшмәкәрләр белән киләбез, төрле и үз кулларыбыз белән ризык таратабыз. Менә шушы үзебезнең приют-человека дигән шушы ныкталарда. И шунда аралашканда күрәсең, кайберсенең балалары юк. Кайберсенең балалары инвалид, кайберсенең балалары үлгән, кайберсенең икәү генә булганнар, анда ире үлгән күптән түгел генә. Шундый ситуацияларда бик күп. Мәсәлән, без беләбез, әлбәттә пенсия Аллага шөкер бирелә үз вакытында, ләкин пенсия җитә, әгәр дә кеше авыртмаса. Ләкин без беләбез, олы кешеләрнең авыру хәле төрлечә була. Күбесе авырта. Бүгенге көндә даруларның бәясен үзегез беләсез. Лечение, ниндидер, әгәр дә теге медицина ярдәме алырга барсалар, әле аларның бөтенләй хәлләре калмый, ризык алырга. Мин күптән түгел ул ситуацияны сөйлим инде, мин бер апа белән таныштым. Ул апа үзе генә килә таяк белән, күзләре күрми. Мин аны кычырып каршы алдым, татар апасы булып чыкты. Таныша киткәчтән ул укытучы, гомер буе укытучы булып эшләгән, балалары булмаган, ире белән генә яшәгәннәр, ире күптән түгел үлгән. Үзе авырту сәбәпле күзләре күрми башлаган. Мин дә менә шушы ныктага җыри башлагач, ашый башлагачтан минем хәлем яхшыланды ди. Минем дә шушы лечениеларга
бөтен пенсиям шунда китә, квартплата түләргә кирәк. Мин соңгы вакытта хәтерләмим инде кайчан яхшы ит сатып алып, үземә пешереп ашаганны. Һәм монда килә башлагачтым, мин яхшы иттереп туклана башладым, тәмле иттереп. Шуннан соң минем хәлем яхшылана башлады. Менә шушы апаның ситуациясын ул миңа сөйләгәннән соң, мин машинага утырдым да просто җыладым. Җыладым, чөнки безгә шундый мөмкинлек бирелде. Без үзебез мөхтаҗ түгел, ә без ярдәм итә алабыз. Менә шушыны аңлау, ул үзе бер индидер бәхет бит инде. Бәхет, Шуңа күрә менә бу фикерне тәмамлап инде. Менә тагын алайса өлкәннәр турында сүз киткән икән, тагын инде юнәлешләр буенча эш алып барыла. Бөтен өлкән кешегә дә ашау-эчү генә кирәк түгел, аларга игътибар кирәк. Әлбәттә, алар менә килеп, аларның хәлләрен белеп, алар бер-берсе белән аралашалар. Ул алар өчен үзенә бер алар рәхмәт әйтәләр. Алар бит инде белми кем ничек эшләгәнен. Алар әйтә шушы оештыручыларга, дәүләткә рәхмәтнәләрен әйтәләр. Чөнки алар турында онытмыйлар икән, кемдә булса алар турында кайгырта икән, ул алар өчен үзе бер бәхет. Монысын тоже аңларга кирәк. Чөнки бер клуб булып чыга инде бу. Ул тоже шулай ук бара. Безнең акцияларга килгәндә, менә без хәзер эшлибез, һәр атнаны изгелек белән башла дигән. Бу һәр көнне, һәр атнаның дүшәмбе көнендә без чакырабыз. Менә бу безнең проектка тагын да күбрәк җәмгыятьчелек, тагын да күбрәк эшмәкәрләр, сәясәтчеләр, инде спортта башка җырчылар, блогерларны чакырабыз. Ни өчен ул нәкъ 2 октябрь бүген башланды? Ул өлкәннәр белән берничек тә бәйле түгел. Әлбәттә, без моны бәйләдек өлкәннәр көне белән. Чөнки безнең инде декада өлкәннәр көне дип атала инде октябрьдә. Аннан соң безнең 4 декабрьдә без зур форум эшләргә җыйнабыз. Бу инде безнең бизнес сообщество меценаты дигән без инде үзебезнең бизнес оешманы, бизнесменнар җыелган оешманы оештырдык. 4 декабрьдә безнең булачак бизнес во благо дигән. Без инде тагын да без аны 1000 кешегә эшләргә телибез. Менә шушы әле бүгенге көндә күп кенә эшмәкәрләр, алар акча турында гына. Мин күптән түгел булдым бер оешмада, шундый ук икенче бер төрле, ләкин анда ниндидер кыйммәтләр юк. Анда матур кыйммәтле машиналар, кыйммәтле рестораннар, кыйммәтле ризыклар, аларның күреп торам күзләрендә бәхет юк. Аларның бушлык бар икәне күренеп тора. Аларның максатлары биткән. Бу дөньяда нәрсә эшлисе килгән, машинадан алганнар, квартирадан алганнар, аларның үзләренең ниндидер смысл жизни югалган дип әйтәсе. Белмим, андый кешеләрнең аппетитлары үскәннән үсә, машинасы бар, тагын да кәттәрәк машина кирәк. Ул уже азартка гына әйләнә. Монда бер кадәр рухи кыйммәтләр артыннан куы туктала. Дөньяви кыйммәтләр артыннан бара. Менә шул факта иләсе без хәзер дәвам иттербез. Без эшмәкәрләрнең, иганәчеләрнең үзләренә сорау бирик әле. Шуннан да менә бүгенге көндә Аллага шөкер егетләребез күренеп тора хәтта кыйфәтләреннән мөселман егетләре. Монда инде бу кыйммәтләрне алар дин аша да алалар, аңлыйлар. Менә диндә булмаган, исламда булмаган эшмәкәрләр дә бит ниндидер бер мотивация белән моңа килә. Менә ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә эшмәкәрләр ни өчен килә менә шушы иганәчелеккә? Бу модамы, бу чын күңелдән булышасы килүме, бу үзенә күрә бер социаль статусмы? Ничек уйлыйсыз? Сез ничек килеп кирдегез? Ильяс чакырды, Инсас чакырды. Әле монда бер тарту да бар. Шулай. Эшмәкәрләр без яхшы эшләрдә эшләргә тиеш дип уйлыйм. Юсуф хәзрәт тә әйтте, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә бирде, Всевышний безгә бирде. Без дә хәзер үзебезнең возможность мы должны, то есть нам возможность дал Аллах Тәгалә, без аны тоже должны использовать инде, да, то есть во благо. Вот, аның өчен все те знания, которые безнең бар, без аларны должны во благо использовать. Сез финанс яктан гына булышасызмы? Без финанс яктан да знаниями, белем белән яхшы айтишник, медиа пространствода ул безгә бик нык ярдәм итә. Дөресен әйткәндә, менә монда егетләрнең бүлдердем инде, ачуланма. Безгә хәтта Ильяс та бысында зәңгәрен басыр дип уйлыйм. Безгә менә монда егетләрнең, беләсезме, акчасы гына кирәкми. Акча ул иң җиңеле. Безгә аларның башлары кирәк. Алар бит предпринимательләр дип әйтелә, эшмәкәр, алар эшли белүчеләр. Шуңа күрә кая гына булса да ул мәчетме, чиркәүме, хайрия эшеме безгә баш кирәк. Безгә эшли белүче, эшне оештыра белүчеләр кирәк. Менә шуңа күрә безгә IT
мәйданда кирәк икән ярдәм, біз аңа чыгабыз. Инсаф безнең эшкә урнаштыру башкасы. Менә һәрберсенең аның үз осталыгы безгә ярдәм итә. Инсаф әфәндегә сорау биргәле. Кемнәр алар менә? Кем бүген ярдәмгә эшкә мохтаҗ? Ни өчен алар мәсәлән шул ук биржага барып эшкә урнаша алмый? Безнең бер совещаниедә Раис Республикасы бер совещаниедә Раис әйткән иде. Эшегез яхшы, изге гамәлләр эшлисез, ләкин иждивенческий образга әйләнмәсен. И бу безнең самый главный принцип. Кеше, потому что һәркөн ашаталар, обедта ашаталар, иртә белән ашаталар, рәхәт. Менә моның турында без һичшиксез сөйләшербез, әмма рекламадан соң бездән аерылмагыз. Тайның тасы тапшырында бүген эшмәкәрләр, иганәчеләр һәм мохтаҗларга, хәзрәтләр мохтаҗларга булышу системасын, экосистемасын булдырган затлар дип әйтәм. Экосистема дип әйтәм, чөнки бу егетләрнең күбесен шәхсән беләм һәм алар бер-берсен тартып, әле шуңа өстәп, менә шушы юнәлешне популярлаштыру өстендә дә эшлиләр. Бер як ул әлбәттә иганәчеләрне белән эшләү, икенче як ул да булса аларны әле тагын да арттыру. Менә бу өлкәдә ниндирәк эшләр бара? Ничек итеп яңа иганәчеләрне сез үз тирәгезгә китерәсез? Мөмкин булса, менә эшмәкәрнең үзеннән сорыйк әле. Сез әйтмешләй, мода, беренчедән ул мода хәзер кирип китте. Китапларда да языла, психологияның любой китабын ачасыз, анда кешегә булышыгыз, сезгә кайта дип. Күп эшмәкәр аны белә. Һәм шуңа күрә күбесенчә аларга бу юнәлешне күрсәтергә бик авыр түгел. Аларны шуңа күрә чакырабыз, и без шулай үсәбез. Безнең инде җитәкчеләребез, Аллага шөкер, безгә күп мероприятияләр бирә. Без гел очрашып торабыз, эшмәкәрләр белән дә очрашабыз. Һәм шунда аралашып, бер-беребезгә булышып, шулай дус матур эшләп киләбез. Анда мөселман булмаган кардәшләр дә бармы бу төркемдә дип әйтик, эшмәкәрләр төркемендә? Әлбәттә, безнең бу төркем религиозный или нинди дә булса национальный якка карап түгел. Без менә булышабыз. Ничек нуждающийда без бит паспортын да сорамыйбыз. Әгәр килә икән безнең нокталарга ашарга, аның ашысы килә икән, без аның исемен дә сорамыйбыз, фамилиясын да сорамыйбыз, паспортын да сорамыйбыз. Без бөтен кешегә ярдәм итәбез. Монда шулай ук ярдәм итәргә теләүчеләр дә безнең төркемдә төрле милләттән бар, төрле диннән бар. Безнең төрле шәһәрләрдән, безнең әле Казаннан гына түгел, безнең Россиянең башка төбәкләреннән дә керәләр хәзер. Владимир шәһәреннән килүче бар, Егор мәсәлән, бүген дә килгән иде. Бит Казанга монда безнең белән аралашып тора. Аннан соң Ульяна өлкәсендә, менә Ульяна өлкәсендә күптән түгел генә шушындый безнең тәҗрибәне алып, безнең ул ничә 3 ай безнең сообществода торды и үзендә булдырды менә шундый ук ноктаны Ульяна өлкәсендә. Менә ярдәмгә мохтаҗ кешеләр алар күпме һәм гомумән нинди кешеләр ул? Бик яхшы менә өлкәннәр тарихын сөйләп киткән идегез. Менә бу кешеләрнең дә тарихын сөйләсәгез иде. Бу бик кызык сорау, чөнки ул сорауны миңа биргәннәре бар. Менә сез үзегезнең планнарыгызны арттырасыз. Мохтаҗлар артамы? Или сез ничек, Мен ул сорауга былай дип әйтер идем. Мохтаҗлар алар бар, ләкин алар шул ук бер кешеләр дип әйтәләр. Бу дөресме, юкмы? Менә бер ияләшкән икән кеше шунда килергә, ул һаман шунда киләчәк дип әйтәләр. Моны безнең тапшыруыбызда да яңгыраталар. Төрле нокталар ачабыз төрле җирдә. Анда һәрбер ноктада бу пенсионерлар, әбиләр, алар бит инде шәһәрнең бер башыннан икенче башка бармаячак. Алар менә шушы үзләре килә алган кадәр киләчәкләр. Күбесе, бәлки алар мохтаҗлар бу мөмкиндә бәлки күбрәктер. Ләкин алар иялалар, чыгып кул күтәреп сырарга беренчедән. Икенчедән, без ачкачтан беренче вакытта менә без кайбер районнарда ачабыз. Буа районында әле күптән менә ел башында ачкан идек, тоже башта ачкыралыннан уйладык. Безнең Буа районында мохтаҗлар булырга тиеш түгел шикелле иде. Ачтык, бер айдан 80-100 кеше килеп ашый. Карыйбыз кемнәр килеп. Ничек табыла ул кешеләр? Сез аларны эзләп йөрисезме? Үзләре бер-берсеннән белеп киләләрме алар? Без аларны эзләп йөрмибез. Ачабыз, и алар бер-берсе белән аралашалардыр бәлки. Аерым реклама булмый. Реклама кирәк түгел, үзеннән үзе килә башлар. Бер-берсенә әйтәләрдер инде. Менә без Буаның үзендә ачтык. Күрше авыллардан кадәр киләләр ризык алырга. Шуңа күрә теге мохтаҗлар бар, алар ул мохтаҗларга без якынрак киләбез.
Мохтаҗлар артмый, ләкин без аларга якын киләбез. Менә авыр хәлдә калган кешеләрне кире менә тулы канлы нормаль тормышка кайтарыр өчен күпме вакыт кирәк һәм андый кешеләрне umuman нормаль тормышка кайтарып буламы? Эш белән тәэмин итеп. Да, безнең главный принцибыбыз не превращать в вождевенцев. Бүгенге көндә безнең 400-гә якын кеше эшлиләр. То есть без аларга не только азык бирәбез, без аларга и эш бирәбез. Дворник, строительный объект, төрле фабрикалар, хәзер эшләүче кешеләр бик әз, и без аларга безнең вот организациябыз, безнең компаниябыз аларга эш тау бирәләр. Алар ризамсың эшләргә, алар киләме эшкә? Алар обязательно киләләр, алар излиләр эш, и безнең аркылы без выступаем как гарант, что алар эшлиләр. Без аларга үзебез являемся гарантом, что аларга түлиләр, чтобы аларны алдамасыннар. И далее алар уже без аларга снимаем квартиры. Алар уже группага объединяются и бригадалар үзләренә тезиләр. И шул бригада белән уже үзләре самостоятельно эшләп китәләр. Аннары алар өйләнәләр, машина алалар. Никах укыйбыз да, уже этот. И вот дальше алар безнең баралар, растут по карьерной лестнице. Тулы канлы җәмәгать гражданына әверелү процессы күзәтелә димәгеме? Һәр хәлдә без аларга bütün шартларны, мөмкинлекләрне тудырабыз. Кем аңлый, ул аңлый. Кем төзәлергә теләми икән, анда инде Менә нинди процент? Әбиләр әйтмешли, Ходай тәүфыйк бирмәсә, без бирә алмыйбыз. Нинди процент? Менә сез bütün шартларны биреп кулланучылар һәм чыннан да җайлы барган, ашаткан, җылылык биргән яхшы күңелле кешеләрдән кулланучылар. Бармы? 80-90% алар басалар туры юлга. Анда бит әле Бу бик зур процент. Үзләренең хаталары белән генә түгел, шулай бар шундый чаралар, кайберләре киләләр монда Казанга эшләргә, акча эшләргә дип. Югалталар үзләренең документларын, калалар урамда. И шул хәлгә төшәләр, то есть алар үзләре яхшы кешеләр, алар и без аларга документларын восстанавливать итеп, эшләр биреп, акчалар эшләгәчтен алар кайберләр кайтып та китә. Андый очраклар да бар. Шуңа күрә уйларга кирәк түгел, ул һәрбер кеше үзенең хатасы белән генә шушы хәлгә төшкән дип. Ул андый процент Юк, теләсә кем мондый хәл белән очрашырга мөмкин. Бар, аннан соң мәсәлән безнең тетя Нина бит әле. Анда бар шундый случайлар, анда балалары белән дә, аннан соң бар случайлар, риэлторлар квартираларын алдалап, нитеп, урамда калдырган очраклар да бар. Төрле мәсәлән, анда менә безнең инде шушы вакыт эчендә без анда 1,5 миллион кеше ашаттык. Менә приют человека күптән түгел генә 5 ел булды безнең бу проектка. Бүгенге көндә һәр көнне безнең 2000-гә якын кайнар ризык таратыла безнең шушы 16 точкада, 17-нче точка була алат әсә. И андың һәрбер история ул уникальный. То есть юк менә шундый бөтенесе менә бер төрле диге. Һәрбер история уникальный. Һәрбер әбинең, һәрбер апаның, һәрбер инвалидлар да, безнең инвалидлар да бик күп киләләр. Без шулай соцзащиталар белән сотрудничаебыз. Без мәсәлән, мин инде авиастроительный районда ашкан вакытта соцзащита белән чыгып, алар списокларны бирделәр. Шул списоклар буенча без аларны чакырып, алар килеп ала башлады. Кем килеп ала алмый, үзебез илтеп бирдек. Аннан соң кайбер кешеләрнең, мәсәлән, алар берләшәләр, күрәләр, мәсәлән, список буенча алар үзләре изгелеккә катнаша. Үзе ул мохтаҗ, ләкин ул үзенә алырга килә һәм үзенең күршесенә, яисә булса кроватьта ята торган туганына или күршесенә алып кайтып китә. Шундый очраклар да күп. Менә элекке вакытта меценатлар, алар татар мәктәпләре ачалар иде. Мәгърифәт өчен бик күп эш эшлиләр иде. Бүген иганәчеләр, хәйриячеләр, алар күбрәк шул ашату, эшертү, авыру балаларга, авыру кешеләргә ярдәм итү юнәлеше буенча эшли кебек. Ләкин Ильяс әфәнде мин белән килешмәде. Юк, мин бер күпмедер килешәм дә. Ләкин бүгенге көндә, әгәр дә без карасак, безнең Татарстаныбызда бик күп мәчетләр төзелә. Бик күп мәдрәсәләр төзелә. Шуңа күрә әйтеп булмый, безнең менә бу оешма приют человекны тагын да киңәйтү өчен төзелде меценатлар. Безнең
меценатлар, без ай сайын бер определенный сумманы бирәбез, ул бара менә кешеләрне ашатырга. Ләкин менә безнең меценатлар арасында бар, алар үзләренең проектларын алып бара. Кемдер анда ниндидер мәдрәсә төзетә, кемдер мәчет төзетә, кемдер тагын башка җирдә катнаша. Шуңа күрә әйтеп булмый, без теге кешегә дип. Әйе. Монда әле аңларга кирәк, ниндидер база ихтыяҗы булган җәмгыятьнең ул ихтыяҗларын әле ничектер юкка чыгармыйча, алар белән көрәшмичә, ниндидер бөек максатларга кинәт кенә барып та алмый. Шуңа күрә Юсуф хәзрәт алдагы планнар белән дә бу эшне итсәгез иде. Аннарысын беләсезме, менә Ильясның сүзенә куәт, бу бит эшнең башы. Без бит әле хәйриячелеккә өйрәнеп кенә киләбез. Мәсәлән, бүген безнең ничек инде өйрәнеп киләбез? Безнең бит шуның катлык үрнәкләребез бар. Юк, ул булган. Тарихта булган. Монда ике әйбер бар. Беренчедән, хәзер без артык озак хәйриячелектән ерак булып яшәдек. Совет заманында хәйриячелек булмады, дәүләт үз өстенә алды күп нәрсәне. Хәйриячеләребез булды. Шулык безнең бер туган Хусайновлар булсынмы, башка Юнусовлар булсынмы, алар бик күп хәйриячелек иткән. Сез әйтмешли, алар мәчет кысаларыннан чыгып, шифаханәләр, хастаханәләр, башкасы мәктәпләр төзегәннәр, алар булыр Алла бирсә. Менә шуңа күрә безнең максатыбызда, без ничек диләр әле урыслар, аппетит приходит во время еды ди. Бу егетләребез әле күбесе яшь, менә монда да яшьләр басып торалар. Алар кем әйтмешли, байыган сайын, күбрәк хәйриячелек белән шөгыльләнгән сайын, хәйриячелек ягыннан аппетитлар үссен иде алайса. Алар төзи дә башларлар. Менә монда бер якта, икенче яктан беләсезме, без бит күрешәбез Казакстан егетләре, Үзбәкстан хәйриячеләре. Мәсәлән, без Кавказда булдык. Айсы республиканы әйтмим. Ул республикада 5-10 елга хәйриячелек бездән алга киткән. Мин шул хәйриячелекнең башында торган кешегә сорау бирдем. Менә ул Татарстанны бик яхшы белә, ул безнең рәисләребезне, җитәкчеләребезне яхшы белә. Нигә сездә 5-10 елга алдан бара безгә карый? Хәйриячелек дигәч, ул миңа бик кызык сүз әйтте. Беләсезме, Юсуф тай, сезнең дәүләтегез, хөкүмәтегез, министрларыгыз без эшләгән күп хәйриячелек эшне дәүләт программасында алып барады. Без шуны дәүләттән көтеп арганнан соң, министрларыбыздан көтеп арганнан соң, без моны үз кулыбызга алдык ди. Шуңа күрә сез ул мәсьәләдә руслар әйтәләр бит, расслабленный. Әмма сезгә барыбер ул хәйриячелекне төзергә кирәк, чөнки нәрсәгә әйтсәк тә, беләсезме, дәүләт бөтен әйберне карап бетерә алмый. Барыбер кешеләрнең үз аңнары байлар булырга тиеш, алар өлкәннәрне дә карарга тиеш, әкренләп алар мәктәпләр төзиләр дә. Бүген көндә күпме шәхси мәктәпләр төзелә. Шулай бит. Алар бит түләүле. Шәхси мәктәпләр. Яхшы мәктәп арзан була алмый берничә. Менә хәйриячеләрнең үзләренә тагы бер сорау бирәсе килеп калды минем, әйме? Бүгенге көндә менә бу хәйрияче янәше үзенең киременең күпме өлешен сарыф итә ала менә шу изгелектә. Егетләр, Рифат, бәлки син җавап бирерсең. Biz инде уннан бер өлешен хәйриячелеккә бирергә тырышабыз. Но күбрәк булган сайын әйбәтрәк. Чөнки безнең динебез дә индеймә, безгә мәсәлән без мөселманнар, Аллаһ Тәгалә бирүшене ярата, и безгә кайтарырга тырыша. Шуңа күрә күбрәк биргән сайын әйбәтрәк. Күпме өлешен бирергә тиеш мөселман кешесе? Монда бар киңәш ителә, бар тиеш. 2,5%. Закат. 40-тан бер өлеш закат. Тиеш. Әмма менә инде, мәсәлән, Рифат дустыбыз 10-нан бер өлеше дип килгән икән, гышыр була инде бу. Гышыр ул басуда гына кагыла. Шулай бит. Инде алар, димәк, 4 мәртәбә арттырган дигән сүз. Бүгенге эшмәкәрләребез, алар гомумән ярдәм кулы сузырга әзерме? Алар саран түгелме? Ничегрәк? Нәрсәңе сорауны сезгә бирегән? Сорау миңа да. Яхшы. Мен уйлыйм, саран түгел, чөнки без күрәбез, хәзер безнең меценатта уже 240 кеше. 5 ай булды, уже 240 кеше безнең меценат сообществосында. Без хәзер бүген 1500 кеше цель куйдык. Иншалла, biz аны ясыйбыз. Бүген безнең стратегический сессия булды. Без яздык планны. Аллаһ Тәгалә бирсә, иншалла ясыйбыз. Иң сәламәт җәмгыять ул да булса мохтаҗлар аз булган җәмгыять. Шуңа күрә безнең дә шундый якты киләчәк көтсен, база ихтыяҗлары булган мохтаҗлар аз булсын, иганәчеләрнең көчләре тагы да бөек максатларга кулланылсын. Атнаны яхшы гамәлдән башлап җибәрәбез. Без дә изгелектә бердәм булыйк, саубуллашабыз. Таянырда һәр вакыт бар. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәхмәт.